Әмендә бер куркыныч, бер нюри башында. Мондый милләткә булган мондый мөнәсәбәт белән алга таба барса хәлләр, эшләр тиздән татар җырын татарча җырлау дигән конкурс әзерли башларбыз әле. Безнең хәзер 1000 төрле сөйләргә вакыт калмый хәзер безнең. Әле әйтмеш шурсны моңына, телекастыны хотя бы. Башта шул инде башта мәктәпләргә бирәчәкләр. Мен егетләр кызлар, аның логикасы бик гади. Башта татар мәктәпләрне бирәчәк инде, шуннан соң татарча сөйләшү бетәчәк, татарча җырлау бетәчәк. Мин болай дип уйлыйм, бу беренчедән бу ни? Шетләр әле, теге курс әйтмеш теге, навшивыз проверяют, нишләр икән дип. Күрсәттек, әле нишә алмадык бит. Самалша әле. Ничек инде ул шушы илдә яшәп, шушы илнең телен булырга тиешме, юкмы, мин шушы Неже шушындай вопрос буларга можете дип шакатып отурам мен. Шушу сурау килип туар дип күз алдыма китермеген мен. Туды бит. Мен һәр вакытта әйттем газеттарда үз үйиңдә булмаган тәртипне үсән сурагарам дәүләттән. Үз дәүләтеңдә тәртип салынмаган татар ничек ул каяндыр сурагат ишетим башта. Миндә шул проблема. Кемдер эшли бит? Кемдер эшли бит? Менә без эшләмибез.